Бүгін бүтін дүния гепатит ауруына қаршы күреш күні. Әлігі күн гепатитның Б вирусын фәнне негізлеген һәм аңа қаршы вакцина ойлап тапқан танылған табип, медицина өлкәсендә Нобель премиясы лауреаты Барух Бламбергның туған күненә туры китереп билгеләп үтелә. Татарстан радиосының иртәнге турыдан туры эфирда гепатит чирен вакытында ачыклап дәвалау, профилактик чараларны нәтиҗәле үткәрү мәсьәләләренә багышланды. Республика сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты, медицина фәннәре докторы Халид Хайретдинов радио тыңлаучыларга вирусқа қаршы күрәшү, диспансерлаштыру, гепатитка анализлар бирү буенча киңәшләр дә бирде. Бездә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Халид Сәүбәнович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Гепатит чире нәрсәләрдән килеп чыга? Гепатит сәбәпләре төрле. Бар вируслар, гепатитлары, алар бишәү: гепатит А, гепатит Б, гепатит С, гепатит Д, гепатит Е. Бар препаратлардан килеп чыккан гепатиты, мәсәлән, төрле препаратлар, шул антибиотиклар, туберкулезга каршы препаратлар, бар противосудорожный препаратлар, алар китерергә мөмкин гепатитка. Бар алкоголь гепатиты, ләкин гепатит турында сөйләшкәндә иң мөһиме эпидемиологик яктан вирус гепатитлары. Әйтергә телим, гепатит А һәм гепатит Е алар тараулар ашамлыклар аша, пищерак су аша. Гепатит Б, гепатит С, гепатит Д турында сүз барганда алар тараулар кан аша, аннары сакланмаган җинси мөнәсәбәтләр булганда һәм бала туганда, әгәр әнисе гепатит Б белән гепатит С белән авырткан булса, балага да күчергә мөмкин менә бу гепатит. Йогышлы чирдән ничек сакланырга? Саклану чаралары алар төрле. Мәсәлән, гепатит А һәм гепатит Е турында сүз барганда, монда күбрәк шәхси гигиена мөнәсәбәтләре мөхтаҗ кеше менә бу личный гигиена сакларга. Гепатит Б, гепатит С, гепатит Д турында сүз барганда, монда да төрле чаралары. Әйтик, гепатит Б-дан сакланырга өчен кирәк вакытта үтәргә вакцинацияны. Бала туа, беренче көнне үк ясала, кадала вакцина балага. Гепатит С турында сүз барганда, монда шундый эффектив вакцина юк, шуңа күрә без монда булдырабыз шанарга гына вируска каршы препаратларга. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә бар бик эффектив препаратлар, эффективность аларның тәшкил итә кайдыр 100% булырга әйтергә була. Шуңа күрә менә 2-3 ай кеше кабул итә менә бу препаратларны, вируска каршы препаратларны, һәм менә 3 ай узгач кешенең организмы азат ителә менә бу вирус гепатит С-дан. Чирне нинди дарулар халык медицинасы ысуллары белән дәвалап була? Гепатит белән авырткан кешегә әлбәттә кирәк диетаны тотарга. Диета турында сүз барганда, монда алкогольне ичмәскә, аннары шундый копченый менә бу кыздырылган әйберләрне сирәгрәк ашарга. Ләкин әйтергә телим, менә бу диета берничек тә вируска каршы тәэсир итми. Шуңа күрә вирустан азат итәргә өчен без булдырабыз монда ышанарга вируска каршы препаратларга гына. Менә бу вируска каршы препаратлар булдыралар азат итәргә организмны вирус гепатит С-дан. Гепатит билгеләре нинди, кайчан табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк? Әгәр сүз бара кискен форма турында, монда температурада булырга мөмкин, аннары аппетит начарлана, сидек төсе үзгәрә, куе чәй төсегә әверелә. Аннары менә бу сару килеп чыгарга мөмкин, җылтуха. Избат
аныкларга өчен диагнозны кирәк төрле анализларны ясарга, мәсәлән, биохимияны ясарга, биохимический анализны ясарганнары тикшергә канда вирусны бармы, юкмы, бүгенге көндә бар махсус методы бар. Ул бу иммун фермент анализ, антитәнчекләрне табырга өчен канда нары бар ПЦР диагностика вирусны РНК я ДНК вирусны табырга өчен канда УЗИ бауырны үткәрергә кирәк. Бу шул анализларны һәм инструменталь диагностиканы үзгәч, без булдырабыз дөрес диагнозны куярга инде. Профилактика чаралары төрлесе, мәсәлән, гепатит А һәм гепатит Е турында сүз барганда, монда шәхси гигиена кирәк. Бу су чиста булсын, ашамлыклар җыелган булсын, бу җимешләр, җиләкләр турында сүз барганда. Гепатит Б-га каршы бар вакцинация, ул мәҗбүри вакцинация. Гепатит С-га каршы вакцина юк. Организмны азат итәргә өчен гепатит С-дан без булдырабыз кулланырга вируска каршы препаратлары. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Республика сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты, медицина фәннәре докторы Халит Хайретдинов белән әңгәмә карадыгыз.